Hürmetli депутатлар, кадерле ватандашлар. Татарстан Республикасы үзенең тотрыклы үсешен дәвам итә. Аның нигезендә иҗтимагый сәяси ныклык, милләтара, конфессияара тынычлык һәм гражданлык татулыгы. Бу безнең төп байлыгыбыз. Без сезне белән горурланабыз. Рәхмәт сезгә, спасибо. Кадерле ватандашлар, гаиләнең әһәмияте бәяләп бетергесез. Нәкъ менә гаиләдә халкыбызга хас булган җиргә, туган йортка мәхәббәт, тырышлык һәм үзара хөрмәт, эш сөючелек һәм җаваплылык кебек сыйфатларга нигез салына. Хөрмәтле депутатлар, хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Хөрмәтле хезмәттәшләр, ул бөтен дөнья буенча татар милли мәдәни оешмаларын берләштерә. Төрле төбәкләрдә дәүләт органнары белән хезмәттәшлекне ныгыта. Конгресска милләттәшләр белән эшләү формаларын тагын да камилләштерү мөһим. Хөрмәтле хезмәттәшләр, хөрмәтле депутатлар, барыгызга да олы рәхмәтемне белдерәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә, спасибо. Хөрмәтле хезмәттәшләр, хөрмәтле депутатлар, милли мәгариф системасы һәрчак безнең игътибар үзәгендә. Татар телене өйрәнү һәм туган телләрдә укыту өчен шартлар бар. Кадрлар әзерләү буенча эш алып барыла. Адымнар мәктәпләре шелтәре уңышлы эшли. Алар милли мәгариф ресурс методик үзәге. Минтимер Шәриф улы, сезгә бу идеяне тәкъдим итүегез һәм әлеге теманы үстерүдә шәхси катнашуы өчен бик зур рәхмәт. Аплодисмен Минтимер Шәриф. Татар теле һәм Татарстанда яшәүче халыкларның туган телен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссия тел мөхитен салуга зур өлеш кертте. Хакимият органнары иҗтимагый оешмалар белән 100-гә якын уртак проект булдырдылар. Әлеге чаралар татар телен генә түгел, республикада яшәүче башка милләт телләрен, рус, чуаш, удмурт, мари, мордва телен үз эченә ала. Бу эш милли мәгариф һәм мәдәният өлкәсе өчен олы әһәмияткә ия. Аны әйдәп бару өчен Марат Гатыйф улы Әхметовка рәхмәтемне белдерәм. Марат, сезгә рәхмәт. Туган телләрне сыйфатлы итеп өйрәнүне балалар бакчасыннан алып, югары уку йортларына кадәр тәэмин итәргә кирәк. Гомумән тел мөхитен формалаштыру муниципаль һәм дәүләт хакимияте органнары төп бурычының берсе. Мондан тыш, ике дәүләт телен куллану өчен барлык шартларны да булдыру мөһим. Бик зур рәхмәт сезгә, спасибо. Хөрмәтле хезмәттәшләр, кешенең иң зур байлыгы сәламәтлек. Аны саклау бурычын без чын профессионалларга гына ышанып тапшыра алабыз. Табиб зур фидакарлык таләп итүче һөнәрләрнең берсе. Медицина хезмәткәрләренең бер җылы сүзе, бер елмаю да дәвалау сәләтенә ия. Татарстанда зур чаралар уздыру, тормыш сыйфатын күтәрүгә юнәлтелгән илкүләм проектлар һәм республика программаларын гамәлгә ашыру белән бер рәттән без барлык социаль йөкләмәләрне тулысынча үтибез һәм адреслы социаль ярдәм күрсәтүне дәвам итәбез. Инвалидларга, өлкән яшьтәге кешеләргә, балалы гаиләләргә һәм ата-ана каравыннан мәхрүм калган балаларга булышу безнең төп бурычыбызның берсе. Хөрмәтле депутатлар, кадерле ватандашлар, алдыбызда төрле өлкәләрдә күп бурычлар тора. Без аларны бергәләп һичшиксез үтәрбез дип ышанам. Безнең көчебез тырыш булуда, талантлы кешеләребездә, өлкәннәрне хөрмәт итүдә, туган илгә булган мәхәббәттә, гаилә кыйммәтләрен һәм мәдәни традицияләрне саклауда. Победа будет за нами. Без бергә, без булдырабыз.